Сәлем, балалы сәлемге тапшыруын яратып караучы дусларга ялкынлы кайнар сәламнар. Тапшыруда үзгәрешләрне күрдегезме? Яңа алып баручылар. Бүгеннән башлап алып баручылар рәтенә без баһлар өстәләбез. Гаилә башлыгы буларак, әлбәттә, үзем таныштырып китим әле. Мин үзем Илназ Бах, тормыш иптәшем Гүзәл Идрисова һәм безнең олы улыбыз Камил Бах. Шулай итеп башлыйбыз. Хәерле сәгатьтә. Бу атнада кызганычка каршы хит-парадтан Айзел Мөбарәкшине төшеп кала. Айсел, без сиңа уңышлар телибез. Ә хәзер әйдәгез әлеге клипны искә төшереп алыйк әле. Әти, бер клип төшеп калгач, яңасы чыгыр микән? Әлбәттә, улым, әле бер юлы 2 клип та булыр әле. Премьераны каршы алыйк. Игътибар экраннарга, дуслар. Кайшигыш түбәтәйгә килеп кунган күбәләк. Түгәрәк, түбәтәем түгәрәк. Кайшигыш түбәтәйгә килеп кунган күбәләк. Кайшигыш түбәтәйгә килеп кунган күбәләк.
безне күрәсен. Күгәрчен гөрлидер баласын уятырга, әлдә яры дусларым бар күңелне юатырга. Күгәрчен гөрлидер баласын уятырга, әлдә яры дусларым бар күңелне юатырга. Kalpağım var selam yok, selamıysa halim yok. Siz dostlarım hakkı için zırlamışsa halim yok. Güvercin gürlüdür balasın uyatırga, elde yarı dostlarım var gönlünü yuatırga. Güvercin gürlüdür balasın uyatırga, elde yarı dostlarım var gönlünü yuatırga. Altın bulup ağayımla kömüş bulup damayım. Siz dostlarım karşısında sönür bulup yanayım. Güvercin gürlüdür balasın uyatırga, elde yarı dostlarım var gönlünü yuatırga. Güvercin gürlüdür balasın uyatırga, elde yarı dostlarım var gönlünü yuatırga. Deriz açıp cimler istittim, aşağız kuşkaylarım. Kaygı hasretler görmüşe yaşagız dostkaylarım. Güvercin gürlüdür balasın uyatırga, elde yarı dostlarım var gönlünü yuatırga. Güvercin gürlüdür balasın uyatırga, elde yarı dostlarım var gönlünü yuatırga. Elde yarı dostlarım var gönlünü yuatırga. Камила Мухаммедшинның беләсезме кем буласы килә? Кем буласы килгәнен белмим, ләкин алдагы баскыч итеп аның флейтада уйнарга өйрәнәсе килә. Менә шул. Теләк булгач, була ул. Уңышлар, Камилла.
Чиратта бик матур дуэт. Регина Идиатуллина һәм Зарина Хәбибуллина. Регинаның табиб буласы килә, ә Заринаның җырчы. Уңышлар телик. Безне Мәдинә Расулова җырларга чакыра. Нигә алай дисең, улым? Җырның исеменә таянып әйтәдер инде әтисе. Әйдәгез, озакка сузмыйча Мәдинәнең җырын тыңлап китик әле. Килгән сайын сезне сагынып киләм, канатланып киләм кош кебек. Сезнең белән җырлап очрашулар күңелләрдә калыр төш кебек. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендер икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, кишләрне. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендер икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кишләрне. Килгән сайын сезне сагынып киләм, рухландыра якты йөзегез.
Сезне сагынып киләм. Яңа җырлар, яңа көй беләм. Алып киләм аны туган якын, кырларыннан урман күленнән. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендәр икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кичләрне. Әйдә, әйдә, әйдә җырлыйк әле, җилкендәр икәле хисләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кичләрне. Бергә, бергә, бергә җырлыйк әле, яңгыратып зәңгәр кичләрне. Сез беләсезме, Азали Зариповның артист буласы килә икән. Ул җырларга һәм сөйләргә ярата. Ә актер булу теләге әнисеннән күчкәндер. Чөнки аның әнисе үзе дә актриса. Хыяллар чынга аша, белеп тор, Азали. Теләгең тормышка ашсын.
Әти, сен Раянаның клибін көрдің мі? Шундый шәп булган. Әй шул, миңа да ошады. Кемнәр белмей, белеп торыгыз, ул TMTV Production проекты белән төшерелгән клип. Кызыктырдыгыз инде. Әйдәгез шул клипны бергәләшеп карыйк әле. Сезнең каршыгызда Раяна Magic. Min kun sayan taraf erkek hem jiginem mektepke Min bir derse kurmin buten hiç bu kitap defterden Biz oturabız ketep, segetelen kuzetep Biz ne mınan kotkara, düştüm şınlı kıngırav Bik özgergen şu zaman, biz büyük şayan hem yaman Kese bizde telefon, her biri bizde talan Birge biri biz hip hop, hem tışırabız TikTok Biz oynamıyız kurşak, mine şunday balaşak Min tezden yana yıldız bulam Biyegenem ne kırtıp uyam Oh, mine kuzete bütün dünya Sen bir yakara Biz biyibez Biz de biyibez Biz biyibez Biz de biyibez Biz biyibez Bütün nesebele kupten TikTok bizden yanı fan Biz biyibez eğlen belen okutuşular belen Minin artlan kabatla hareketlerin yatla Kızgı yangır aslında tuğa yana yıldızlar Özgergen şu zaman biz büyük şayan hem yaman Kese bizde telefon her biri bizde talan Birge biyibez hip hop hem tışırabız TikTok Biz oynamıyız kurşak mine şunday balaşak Biz biyibez Biz de biyibez Biz biyibez Biz de biyibez Biz biyibez Biz biyibez Biz de biyibez Biz biyibez Biz de biyibez Biz biyibez Min tezden yana yıldız bulam Biyegenem ne kırtıp uyam Oh, mine kuzete bütün dünya Sen bir yakara Biz biyibez Biz de biyibez Biz biyibez Biz de biyibez Biz biyibez Тапшыруыбызның иң яш катнашучыларының берсе Анатолия Исмаилова. Каршы алабыз. Яшь йылдызчыкның хыялы җырчы булу. Булай булгач, була инде Анатолия. Әйдәгез аның клибін дә карап узыйк әле. Sarı sandık haç tutayım, belli nişe kırtayım. Sarı
Чираттагы җырчыбыз Минсылу Салахова. Әни, аның үткәч кем буласы килә икән? Әлбәттә җырчы инде улым. Мин Сылуның җырлагын ишеткәнегез бармы әле сезнең? Хәзер тыңлап китик әле. Валлама кайта, бик еллар аша, бәхетемә куанып кыймыйм. Узган яшьлек кайта, язгы сулар таша, айлы кичтә мин гармун уйныйм. Айтам әле туган ягыма, көннәрендә мине сагына. Су буенда үсә икәләр, мин кайтмасын көннәр үпкәләр. Айтам әле туган ягыма, көннәрендә мине сагына. Су буенда үсә икәләр, мин кайтмасын көннәр үпкәләр. Матур туган авым, һаман күз алдымда, күкләрендә таныш йолдызлар. Хади балачагым, үткән урамында, яңа чырлы яшь кызлар. Айтам әле туган ягыма, көннәрендә мине сагына. Су буенда үсә икәләр, мин кайтмасын көннәр үпкәләр. Айтам әле туган ягыма, көннәрендә мине сагына. Су буенда үсә икәләр, мин кайтмасын көннәр үпкәләр. Уенда шаулый, кайтканнар чакалып, атлары бик моңлы уйларга. Әйтә кермән авым, үзеңә кайталып, гармун көйләренә җырларга. Айтам әле туган ягыма, көннәрендә мине сагына. Су буенда үсә икәләр, мин кайтмасын көннәр үпкәләр. Айтам әле туган ягыма, көннәрендә мине сагына. Су буенда үсә икәләр, мин кайтмасын көннәр үпкәләр. Су буенда үсә икәләр, мин кайтмасын көннәр үпкәләр. Айзаның үскәч җырчы буласы килә икән. Чөнки ул кичкенәдән җырга, моңга гашыйк. Гомумән алганда, Айза бик яхшы кеше буларга хыяллана. Айза хәзердән үк яхшы кеше бит инде ул. Уңган, булган сәләтле кызыбызны каршы алыйк. Авылга кайтырга дип көтеп аламчы айын. Анда минем әбием, анда минем бабаем. Бөтен дөнья ям-яшел йөгерер, әшип бирер инфа
Тапшыруны даими карап баручылар беләләр инде. Камил Арсланны. Әйдәгез аның клибын да карап узыйк әле. Мише буе ямле, питреш йогы, кашагында эреп югалам. Тигез сукмакларга басып йөрим, синең эзләреңне саклаган. Үзәкләрне эзәсең бит, сагынам сине, питреш. Seni taşlap gitken balaların gitmezke dip geri kaytalar. Tuylar gürli yaşar avullar, jirni yemlep tuğa sabıylar. Üzülür elle üzegin, sağındıra ul bitreş. Ah deyip beytirsin elle, bitreşten yırak gitkeş. Sağınam seni, sağınam seni. Oh hey ho, sağınam seni, sağınam seni. Sağlam seni bitreş. Sinde dostum koyçu tuğan irge, yirme elişide adaşıp. Tuğan yağın kabul eder seni, kuşağına alıp yaratıp. Üzeklerini üzesin bit, sağlam seni bitreş. Ah deyip bir aydıp uyam, senden yırakka gitgeş. Üzeklerini üzme, üzeklerini, sağlam seni bitreş. Ah deyip bir aydıp uyam, senden yırakka gitgeş. Ah deyip bir aydıp uyam, senden yırakka gitgeş. Biz mында сөйләшеп утырабыз. Ә менә синең улым. Кем буласың киләсең хыялыңда? Минем талантлы гармунчы буласым килә. Була ул улым, тырышып укысаң, бар да була, уңышлар сиңа. Her günne keresen düşüme, yılam
Salkınlar җитте, укулар башланды. Кәйфләр дә төшәзрәк. Ey улым, синең яшендә нинди кәеф төшсен? Әйдәле елмай әле. Яз чыккан кебек булсын. Менә шундый кәефләр белән чәйнде искә төшереп алыйк. Экраннарда Ясмина Гарипова. Тирә-ягым ни арада гөл бакчага әйләнде. Күңелләргә шуны ягын, икемле шул безнең якның җәйләре. Сагынып килдем дигән кебек, битте безнең нәүбәсер. Җәй, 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 бигрәк тәмле бүләкләре, алмалар, җиләкләре. Ай, ай, ай. Сагынып килдем дигән кебек, битте безнең нәүбәсер. Җәй, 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 бигрәк тәмле бүләкләре, алмалар, җиләкләре. Ай, ай, ай. Сандугачлар сайрап тора, шаярып чәчәмә куна күбәләк. Көтә безне урман күлләр, и күңелле ялы түләр бергәләп. Сагынып килдем дигән кебек, битте безнең нәүбәсер. Җәй, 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 бигрәк тәмле бүләкләре, алмалар, җиләкләре. Ай, ай, ай. Сагынып килдем дигән кебек, битте безнең нәүбәсер. Җәй, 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 бигрәк тәмле бүләкләре, алмалар, җиләкләре. Ай, ай, ай. Сагынып килдем дигән кебек, битте безнең нәүбәсер. Җәй, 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 бигрәк тәмле бүләкләре, алмалар, җиләкләре. Ай, ай, ай. Сагынып килдем дигән кебек, битте безнең нәүбәсер. Җәй, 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 бигрәк тәмле бүләкләре, алмалар, җиләкләре. Ай, ай, ай. Бигрәк тәмле бүләкләре, алмалар, җиләкләре. Ай, ай, ай. Безне социаль челтәрләрдә күзәтеп барыгыз. Язылыгыз, бергә булыйк. Яңалыкларны беренче булып белегез. Абсолют батырны каршы алырга вакыт та җитте. Ә без әлегә барлык йолдызчыкларны искә төшерик әле. Игътибар экранга. Күл яшен гөрлидер, баласын уятырга. Әлдә яры дусларым бар, күңелне юатырга. Күл яшен гөрлидер, баласын уятырга. Әлдә яры дусларым бар, күңелне юатырга. Түгәрәк, түбәдәем түгәрәк. Укал чигеш түбәдәем килеп кунган күбәләк.
Көрәштән ерак киткәч Сагынам сине Yaşanına jillerde, jillerde, jillerde Taratıp ötesin kireminen Saklap kaldım digin kebek gitme bizden nöbesiz Jey, jey, jey Bigrak temle bulakları almalar şirekleri Hay, hay, hay O, benim adaş devam eteyken bağlı Salyanka hit paradın. İlnaz Hüseyновның артист, музыкант буласы килә икән. Ол булдырачак Алла берсә. Илназга уңышлар телик. Uftanma ömürler yaz gibi kutedir Şavşeşin kursinde uftanma Yaz ile de gide ömür şolay öte Uftanma, uftanma, uftanma Yaz ile de gide ömür şolay öte Uftanma, uftanma, uftanma Uftanma bitinin ozgan ömrün Oynap gülep güne ötmegen Yaz ile de gide ömür şolay öte Uftanma, uftanma, uftanma Yaz ile de gide ömür şolay öte Uftanma, uftanma, uftanma Uftanma, oh, uftanma, oh, uftanma, oh, oh Simanası buğan ok behez uşatlık Yaktı güneli bin bitmegen Yaz ile de gide ömür şolay öte Uftanma, uftanma, uftanma Yaz ile de gide ömür şolay öte Uftanma, uftanma, uftanma Ley ley ya Oh ley ley ya Oh ley ley ya Oh İyi balakaylar, üstsəgiz kim gine bulsağız da en mühimi kişi bulup kalığız. Sağ selamet bulığız, matur yaşayız. Тырышып, 4-5 белгілеріне генә укыгыз. Минем кебек, әти-әнигезнең сүзләрен тыңлагыз. Бүгінге инде саубуллашыр вакытларда җитте. Студияда мин, Илназ Бах. Мин Гүзәл Идрисова. Һәм мин Камил Бах булдык. Исәнлектә күрешик!